Яңа Чабаксар шәһәре мәчете имам хатибы Минкадир Аби Рәҗәпов белдергәнчә, соңгы халык санын исәпкә алу мәгълүматлары буенча шәһәрдә 6000-гә якын татар яши. Безнең калабызга Советлар Союзының төрле төбәгеннән җыелган татарлар. Монда бар Оренбургтан, монда бар Питердән, монда бар Мәскәүдән, монда бар Сибирьдән, монда бар Владивостоктан, монда бар төрле яктагы ниләр, южный сторонадан да төрле яктан. Аларның һәрберсенең үзенчәлеге бар, һәрберсенең үзенең уйлары бар, тормышлары бар. Grup гадәтләре бар. Минкадир Аби шәһәр татарларын мәчеткә тарту, аларга халкыбыз һәм динебез тарихын өйрәтү өчен төрле чаралар уйлап таба, кызыклы очрашулар, сорау-җавап кичәләре оештыра. Бүген бирдә кунакта Казанның данлыклы Мөхәммәдия мәдрәсәсе мөгаллиме Әхмәт Сабиров һәм Апанай мәчете имам хатибы, тарих фәннәре кандидаты, ислам дине буенча байтак китаплар авторы Нияз Сабиров. Шунысы синдерә, мәчеттә олылар гына түгел, яшьләр дә килә. Әлхәмдүлиллә, мәчет бик матур төзелгән, бөтен шартлар тудырылган, биредә дәресләр дә алып барыла, зур эшчәнлек алып барыла. Минкадир хәзрәт бик тырыша, бик зур көчләр сарыф итә. Казанның бай тарихлы Мөхәммәдия мәдрәсәсе мөгаллиме Әхмәт Сабиров мәдрәсәдә ислам тарихы һәм иске татар мирасы нигезләрен укыта. Бүгенге очрашуда да ул мәдрәсә эшчәнлеге һәм анда уку шартлары хакында сөйләде. Рәсәйнең төрле төбәкләреннән Себер, Урал, хәтта Ульян, Чувашстан республикасыннан да килеп белемнәрен туплыйлар. Һәм дә татар халыгы, башка милләт вәкилләре дә килеп илм алалар. Шулай да хикмәт нәрсәдә татар телендә дәресләр алып барылырга тырышыла. Очрашуда сүз илебездәге бүгенге вәзгыять, сентябрь аенда булачак халык санын исәпкә алу, бердәм татар милләтен саклау кебек күпләрне кызыксындырган нәрсәләр турында да барды. Без Казанга икенче кебек Мәккәгә табынабыз, Казанга. Менә шул Казан безгә күпме безнең президентлары бөтенесе булышып баралар, шул кадәр. Менә без Чабаксардан да сораган идек, булышыгызлар дип. Религия отделена от государства, диләр. Булышмыйлар. Казаныбыз күпме булышып менә шул дәрәҗәгә иттек. Мәчеттә очрашу тәмамланып, илә намазы укыганнан соң кунакларны бу якларда татар тарихына кагылышлы урыннарга алып килделәр. Менә бу Яңа Чабаксар шәһәре янындагы Атлаш авылы. Әйтүләренә караганда, биредә 16-нчы гасырга чаклы татар авылы булган. Ул чорда авылны икегә бүлеп агучы Цивиль елгасы киң һәм мул сулы булган. Явыз Иван Казанны яулап алырга килгәндә монда туктала һәм бөтен халыкны юк итә. Аларны мондагы чыкырга күмгәннәр урысча әйткәндә братский могила кебек була инде ул. Шунда килеп аларны күмеп калдырганнар. Bundan буынга монда каберлекләр булган дигән сүз йөргәнгә күрә, менә бу урыннарда Атлаш авылында яшәүчеләр бернинди йортлар да, кырылмалар да төземи. Кичен килгән кунаклар шәһәр мөселманнарының ифтар мәҗлесендә катнашты. Бирегә дини һәм милли эш активистлары белән бергә шәһәр вузларында укучы чит ил мөселман студентлары да чакырылды иде.